Aziz укучылар, Тел ачкычы проекты үзенең эшен дәвам итә. Сезнең белән Адымнар Казан мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Лилия апа. Бүгенге темабыз авазлар һәм хәрефләр. Борын заманнарда серле илдә авазлар яшәгәннәр. Алар матур итеп тавышлар чыгарганнар. Ләкин алар күренмәгәннәр. Бер вакыт алар янына тылсымчы килгәндә, шундый матур тавышларны ишетеп хайран калган. Ләкин аларның күренмәвенә ул бик борчылган. Һәм шуннан соң үзенең тылсымлы таягы белән селтәнеп җибәргән дә һәм авазларны хәрефләргә әйләндергән. Моннан соң инде хәрефләрнең матур күлмәкләре дә булган, исемнәре дә булган. Без хәзер дә сезнең белән тылсымлы таяклар ярдәмендә авазларны хәрефләргә әйләндерәбез. Тылсымлы таяклар булып безгә каләм, акбур, компьютерда исә клавиатура хезмәт итә. Мәсәлән, А авазы. Мин әйттем, сез ишеттегез. Ә хәзер аны хәрефкә әйләндерәбез. Мин яздым, сез күрдегез. Шулай ук Ә авазы. Мин әйттем, сез ишеттегез. Ә хәзер без аны хәрефкә әйләндерәбез. Хәзер инде бу хәреф булды. Мин яздым, сез укыдыгыз. Димәк, без авазларны әйтәбез һәм ишетәбез. Ә хәрефләрне язабыз һәм укыйбыз. Киләсе темабыз безнең калын һәм нечкә сузыклар. Алдагы дәресләрдә нинди темалар күрергә теләр идегез? Бу хакта сез безгә язып җибәрә аласыз. Бүгенгә исә мин сезнең белән саубуллашам. Тел ачкычын табыгыз, безнең белән калыгыз.